Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Назифа Кәримованың «Кара урманнан чыккан юлчылар» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Әсәр танылган артистка Флора Хәмитова укуында яңгырый. Күрәзәчеләр, фалчылар, багучылар, йолдызларга карап язмыш маҗараларының бырмалы сукмакларын ачып бирүчеләр белән дөнья тулы хәзер. Кемдер тылсым кеше белән кайберәүләр мәрткә китеп уянганнан соң бу кыдырәтләргә ия булганнар имеш. Баштарак бу кешеләр аларның күрәзәчелек сәләте белән кызыксынсалар да, хәзер инде мондый шаккатулар узып бара. Аның урынын битарафлык, искитмәү алыштыра. Әлегрәк, мин бала чакта, 50нче елларда, нинди бер катлы сабыйларча ышанучан иде минем авылдашларым. Өмет белән ышаныч иде халыкның ике канаты. Хәер, безнең халыкның өметсез яшәгән чагы булды микән? Юктыр. Әнә шул еллардан бүгенге көнгә кадәр минем өчен серле бер истәлек булып калган вакыйганы бик еш искә төшерәм мин. Тик аның төбенә һаман да төшенеп бетә алганым юк. Ул авылдашларымның өметләре өстенә бәхет вәгъдә иткән серле вакыйга авылга килгән сукыр күрәзәче белән бәйләнгән. Ул вакытта авылда радиода, электрда юк. Читтән берәр кеше кайтса, халык җыелып, дөнья хәлләрен сораштырып белә торган заман. Шунысын да әйтергә кирәк. Ул вакытта авыл советларының да кәттә чагы, зурлар гына түгел, бала чагасына хәтле бер-берсен авыл советы хәбригә әйтәм дип куркыта. Ә кара кул дип кушамат тагын хәбридән халыкның кыталынып яши. Дөрес, хәбринең бик ягымлы, тәмле телле чаклары да булган. Донбасстан яшь хатын ияртеп, сул кулына кара бармакчы киеп кайтканнан бирле җен алыштырган аны. Еллар. Әйбәт, туклыклы, ипиле тормышка халыкның өмете түгәрәкләнеп килгән чаклар. Андый вакытта фалаштыру үзе бер күңелле. Чөнки алдагы тормыш матур, киләчәгебез якты икәнлеген фалчылардан башка да беләбез. Тик менә шул матур киләчәктә шәхсән үзем ничек яшәрмен микән дигән хыял ачтыра ул фалны. Бәхет дигән кадерле нәрсә берсенең ире, икенчесенең улы булып сугыш кырларында ятып калса да, өмет әле сүнмәгән. Өмет әле күңелләрдә. Ул яшәргә көч тә, бәгырьләргә ныклык та, сагышларга яктылык та өсти торган өмет иде ул. Безнең бакча башыннан гына башланган, кул сустан урынырга торган кара кушкыл күгелчем урман. Сихерле ул. Адаштыра торган урман, бигрәк тә кыш көннәрендә. Хәер сорашып кайтканда, авылыбызның Гөлҗамал исемле кызы туңып үлгән бу кара урманда. Әнә шул Гөлҗамал иреге адаштыра кешеләрне. Төннәр буе елый ул Гөлҗамал, ипи сорый. Кояш байыганда кычкырып көлмә, җырлама, ипләп йөр, зәхмәтле урынга басарсың. Худайдан бәхет тәүфыйк сора ди минем әни. Бу сүзләрне әни иртәнге мәлләрдә дә әйтә иде. Тик ул вакытта бик куркыныч түгел. Ә менә кояш байыганда шундый моңсу булып китә. Йөрәкне әллә нинди миңа аңлашылмый торган сагыш биләп ала. Елыйсы килә башлый. Юк, бик озак моңсуланып торырга мөмкинлек бирмиләр миңа. Чөнки ул вакытта өйдә эшнең иң күп чагы. Мал карыйсы да бар, су китерәсе, дәресләргә утырасы, җитмәсә бала карауда минем өстә. Мин хәзер улы кыз инде. Тик шулай да бер дә бала карыйсым килми. Бишек янына бәйләп куймый булмый инде сине дияни. Әле менә бүген бер дә өйдә торасым килми. Балага имезлек шәйнәп салдым да, бишек бавын өнемә тоттырып ишек алдына чыктым.
Бакча ягына чыга торган җил капка бар безнең. Бер нинди атынгычта кирәкми бакча капкасы булганда. Аратасына басып, баганасыннан җиңелчә генә итеп җибәрәсең дә, рәхәтләнеп атынасың. Капка ачылган чакта ишек алдына карыйсың, капка ябылганда урманга. Капка әкрен генә ачыла да ябыла, ачыла да ябыла. Ишек алды урман, урман, ишек алды урман. Кинәт урман караңгылыгыннан ниндидер карамчылык аерылып чыкты. Әнекәем, Гөлҗамал өрәге. Әллә күземә күренде инде. Бик каты курыксам да башымны күтәреп урман ягына карадым. Бу карамчык торган сайын үсте, әкрен генә безнең бакчага якынлашты. Уф, кешеләр икән. Икәү, эшемә җылы йөгерде. Кемнәр микән булар? Булай сыңлатып, шушы кышкы кичтә өрәкле урманда нишләп йөриләр икән? Мин яңадан җил капкага үрмәләдем. Тегеләр тыкрык буйлап төштеләр дә безнең урамга керделәр. Туктале, урамга чыгып карыйм әле. Кемнәргә керерләр микән? Шул вакыт мине дөрт итеп сискәндереп, әнинең тавышы яңгырады. Һаман киртә башында кирип китигә. Бала йылый торгандыр. Бала янында кеше бар бит инде. Урам капкасыннан ишек алдына бер көтү кеше килеп керде. Капка тавышына лапас астыннан чиләк күтәреп әни дә килеп чыкты. Бер көтү дигән идем, кечкенә кеше булып чыкты булар. Берсе Самигулла абзый, безнең урамның хәтәр узын кушамат тагып йөрүчесе. Кул өстендә калды Сәми, теге икесе. Булар бит урманнан чыккан баягы кешеләр. Шулар, таныдым мин аларны. Кулларындагы таяклары да, аркаларындагы биштәрләре дә шулар. Исәннәрмесез, диде Самигулла абый, ни өчендер як-ягына каранып, әтине дә күрергә өмет иткән иде, күрәсең. Ишек алдында әти күренмәде. Әйбәт кенә әле. Әллә кунаклар белән инде син, Самигулла, диде әни сораулы караш белән. Кунаклар инде, кунаклар. Безнең авыллар түгел бит. Киемнәрдә әллә нинди сәер. Ир дигәненең өстендә солдат шинеленнән теккән пәлтә. Аркасында кычыткан капчыктан ясалган зур гына биштәр. Кулын хатынының иңбашына салган. Әстәгъфирулла. Сукыр бит бу кеше. Сукыр шул. Безгә дә йөзе белән карап тормый, янбашы белән баскан. Күзләре гел икенче якка караган. Йөзендә борчылык инде, гафу итегез дигән сымак, ялчан гына елмаю. Хатыны? Бигрәк ябык, бигрәк бәләкәй, шундый мескен кыяфәтле. Өстендә сырып теккән кыска бишмәт астыннан чуар чәчәкле күлмәк күренеп тора. Башындагы сарык йоннан бәйләгән шәлендә берничә ямавы да бар. Иңенә букча сымак кечкенә янчык аскан, аягында алтанлы киез итек. Бите аппак. Шушы кышкы салкында да алсуланмаганда ичмасам. Әллә урманда туңып үлгән Гөлҗамал инде? Ул Гөлҗамалны гомеремдә дә күргәнем булмаса да, бу ак йөзле апа бик охшаган иде мин жәлли торган Гөлҗамалга. Кунаклар дип инде Мәүҗүдә апа, мусафирлар ди. Бер кич булса да кунып чыгарга кирәк икән аларга. Кая алып барырга да белмәдем. Авыл советына барырга соң инде, Хәбри абыйның өенә барырга курыктым. Айсыл үттәләргә кергән идем. Юк, кертә алмыйм, иебез бәләкәй дип кире чыгарды. Безнең өйдән дә бәләкәй түгел инде аларның өе дә, диде әни. Сукыр абый йөзеннән елмаюын бер дә сүндермичә, сезнең күңел киңрәк дип куйды. Мәүҗүдә апа, без китап ачучылар диләр алар. Ничек була микән ул? Синең ишеткәнең бармы? Һәр кешедә тары бер тегедәй әүлиялык бар дип әйтәләр. Бу абыйда әүлиялык бар да бар, диде әни. Шулай булмаса, каян белсен ул минем күңелнең киң икәнен? Әйдәгез, игә керегез. Тоңып беткәнсез бит. Ерактан киләсезме? Тегеләр бер сүз дә чыгармадылар. Берсе сукыр, әллә икенчесе саңгырау инде. Мәүҗүдә апа, диде Самигулла абый пышылдап кына. Харис абый нәрсә дип әйтер микән? Анысы өчен кайгырма, Самигулла. Авыл советы түгел, кергән кешене куып чыгармас. Игә килеп керүгә бала бишегенә тотындым. Тик теге кунаклардан күземне дә алмадым. Әни аларга җылы итекләр бирде, киемнәрен өлеште, самавыр куеп җибәрде. Самигулла абый да чыгып китәргә ашыкмады. Ишек төбендәге сандык өстенә утырып, ярдәм итәргә әзер торулы кыяфәт белән китап ачучыларны күзәтте. Әни тагы бер мәртәбә ишек алдында биргән соравын кабатлады. Ерактан киләсезме? Кайсы якларсыз? Ерактан. Нишләп кичкә каршы юлга чыктыгыз соң? Без чыкканда көн иде, юлда кич булды. Урманыгыз адаштыра икән, юл таба алмый йөрдек. Әйткән идем аны.
Кунак апа һаман да җылы таба алмый, ике кулын мичтән алмады. Ә Сукыр абый биштәрен кулыннан төшермичә, сәке йөзлегенә урнашып, кымшанмый гына утыра бирде. Шулай инде, шулай дип җипләп алды әни. Кышкы юлның җәяүлесе хәзер кич була. Әле бүген ерактан килмибез. Кичә күршегездәге авылда идек. Сезнең авылны мактап, юлны күрсәтеп, озатып җибәрделәр иртән. Гел караңгы төшкәнче монда килеп җитүебезгә бик сөендек әле. Урман, басуларда юл юк. Кич белән ит улып халык җыелса да, берсе дә "Мә эштәнкәмне кара әле китабыңны, нәрсә дип әйтәм икән" дияргә базмады. Бик тыйнак кына авыл хәлләрен сорашып кына утыра башладылар. Кешеләр җыелгач, Фалчы абый капчыгын чиште дә өстәлгә бер артлы эш китап тезеп салды. Башын югары күтәребрәк, ярым йомык күзен түшәмгә текәп, бар серләре эчендә микән дигән шикелле бик җентекләп, китап битләрен капшырга тотынды. Мин арттан гына килеп, үрелеп, аның китабына карадым. Әнекәем, бер генә хәрефтә юк аның ишектә. Төртке дә төртке. Менә нинди була икән ул фал китабы. Сукыр фалчы кинәт елмаеп җибәрде. Тамагын кырып куйды да, басынкы тавыш белән: "Хм, мин сезнең авылга бер генә көнгә килдем, иртәгә китәм" диде. Җыелышкан хатыннар аның ни әйтергә теләгәнен тиз аңлап, бер-берсен кыстарга тотындылар. "Ягез инде, бер батыр да юкмыни яшьләр? Әйдәгез инде. Безнең туй узган, тун тузган" диде, җип катып утырган Бәдри Җамал. "Әнә, Сәми шут тыелып утыра. Өстерәгез әле шуны уртага" диде ак кәтүк җибеннән шелтәр бәйләп утыручы Нәсимә. "Кайчан өйләнәсен әйтер үзенә, йөри шунда, йөрәк яндырып." "Әйдә, Сәмигулла, гомер буе кыл өстендә калды Сәми булырга димәгән. Ал әле беренчелекне" диде Фагыйль апа, утырган җиреннән Сәмине чабуыннан өстерәп. "Эй, булмаса булган икән" диде ул, кулындагы бүреген сандык өстенә бәреп. "Абый, менә сиңа эшлек, ышанмасаң, әнә җиңәшәйдән сора. Кулым җиңел минем, калганын син әйт." "Утыр" диде фалчы. Сәмигулла тезелешеп утырган тамашачыларга каш сикертеп алды да, фалчы каршында әле һаман да буш торган бүкәнгә чүмекте. "Исемеңнең баш хәрефе ничек?" дип сорады аннан фалчы. Сәмигулла бу сорауны көтмәгән иде бугай. "Ничекме? Сәмиқ, Сәмигулла, мулла кушканы Сәмигулла." Фалчы эштәнкәне учына кысты да, бармаклары белән китабының битләрен капшырга кереште. "Бер дә сүзең үтми икән" диде фалчы. "Ышандыра алмыйсың кешеләрне. Шуңа күрә үзеңне нахактан да саклый алмыйсың. Күптән түгел сине тимер әйберсе урлауда гаепләгәннәр. Тик синең эшең түгел бу. Биредә башка кул уйнаган." Бу сүзләрдән исе киткән Сәмигулла тирләп чыккан битен сыпырып алды да, фалчының авызына кердәй булып алга иелде. Сукыр абый әкрен генә китабының тагын бер битен ачты. Тик Сәмигулланың алга табада әйткәннәрне көтәргә тамчы да түземлеге калмаган иде күрәсең, ул урыннан сикереп торды. "Менә шулай, авылдашлар, ишеттегезме инде? Йыландай телләремне чыгарып ялындым бит. Мин түгел дидем, ышанмадылар. 10 хезмәт көнемне кистеләр шул гайбәт өчен. Менә минем сүзгә ышанмасагыз, гынахсыз Сукыр әйтте дә бирде." "Булды, абзый" диде Сәмигулла. "Шунысы иде, главный, калганы пүштәк. Әнә, Хөснүрияттигә әйтерсең күбрәк итеп. Калган акчасы хәердән булсын. Тоталар да Сәми каравыл өеннән юшкә урлаган диләр. Ишеттегезме инде? Урламаган. Сүз үтми минем, анысы да дөрес. Урыныңны бушат" диде фалчы. "Утыр, Хөснүриятти. Рентгенга синең чират" диде Сәмигулла. "Минем яхшылыгымны белеп бетермисез әле сез" дигәндәй, ит улы халыкны тагы бер мәртәбә күздән кичерде. Сандык өстендәге бүреген тау башына киде дә, кыш тоткандай сөенеп, идән чыгып чапты. Сәмигулла чыгып киткәннән соң, фалчыга килүчеләр бераз көлешеп, шаулашып алдылар. Кинәт
ишек ачылуга борылып карасам, минем генә түгел, барысының да муеннары шул якка кайрылды. Ишектә кояштай балкып, үз өенә кергән кебек, бер дә тартынып тормыйча, керә-керешкә пәлтә сәдәфләрен җибәреп, Мәликә апа күренде. Хатыннар аны килмәс дигәннәр иде. Алар кемнең киләсен, кемнең килмәсен күптән юрап куйганнар иде инде. Килде Мәликә апа. Нишләп килмәсен ул? Кешеләргә кирәк бәхет, аңа кирәк түгелмени? Аңа башкаларга караганда да кирәгрәк әле ул. Сугышка ирен озатып, кулына кара хәбәр алган бер ул гына булмаса да, Мәликәнең мәхәббәткә тансык йөрәге башкаларныкына караганда ярсурак булып чыкты. Мәликә барысы белән дә исәнләште дә, фалчы янындагы буш утыргычка килеп утырды. Җөнкәшләрем, утырасызмы? Диде ул ниһаять, кул эшләре белән утырган хатыннар ягына җиңелчә генә күз сирпеп. Миңа да бер җыелышып төшегез әле шулай. Син кешесез тормыйсың бит, Мәликә апа, диде Фаягил теше тавыш белән. Әле монтер егетләр синдә, әле зелпе җыючылар. Миндә монтерларга да урын җитәрлек, сезгә дә. Күңелең киң булсын. Синең күңелеңә, Мәликә апа, бөтен авыл сыя инде. Анысын беләбез, диде Фаягил теше тавышына әзрәк зәһәр өстәп. Ярар инде, кызлар, алай каты төрттермәгез, диде хатыннарның берсе. Абый, тыңламалар сүзен, диде Мәликә. Китабыңны ачып кына әйт әле. Эй, бит кешеме мин, начар кешеме? Исемең? Мәликә. Исемеңнең мәгънәсен беләсеңме? Эй, абый җаным, кая инде безгә? Исме әгъзамнарны ишеткән булсам да, укыганым юк шул. Патша бикә дигән сүз ул. Булай да кулакларын тыргызып утырган хатыннар, фалның шулай башлануын ишетеп, кул эшләрен ташлап, күзләрен буларга текәделәр. Нинди сихер микән бу Мәликәгә? Шушы сукырны да үзенеке итте бит. Патша бикәләрдәй булып туган идек, тормыш кына бирә кирәкне, диде Мәликә апа. Фалчы китабын ачты. Мәликәгә кирәк җирен бик тиз тапты ул. Син бөтен кешеләргә яхшылык белән ярарга тырышасың икән. Тик кешеләр синең яхшылыгыңны аңламыйлар. Аңламыйлар, җөнкәш, аңламыйлар, абый җаным. Кайлардан килеп чыктың син безнең якларга? Бик дөрес әйтә дигәч ышанмаган идем, ышаныч бирдең бит әле бу сүзләрең белән. Синең миңа ышанмаганлыгыңны мин инде син монда килгәнче үк белгән идем, диде фалчы. Күңеле белән ышанмаган кешеләргә фал ачмыйм мин, тик сиңа ачам. Чөнки синең күңелеңдә усаллык та, мәкер дә, көнчелек тә юк. Якты синең күңелең. Үзе фал китабы кебек. Күңелем фал китабы кебек булса да, иртәге көнемнең ничек башланасын, ничек бетәсен белмим мин. Бер башлагач әйтеп бир инде, абый җаным. Теге монтерлар озактырырлар микән безнең авылда? Аларның юлы бу китапта түгел. Биредә синең язмыш кына. Тик синең язмыш бер дә алар белән бәйле күренми. Үземә генә сөйләле шул китабының сүзләрен, җөнкәш, диде Мәликә апа фалчыга якыная төшеп. Минем күңелдәген әйтеп бирә башласаң, күземне дә ачырмаслар аннары. Үзем шушындый булсам да, күңелем тулы сагыш, хәсрәт минем. Ахирәт достым бул, абый җаным. Әллә үземә генә төшәсеңме, абый җөнкәш, диде Мәликә апа изгәләнеп. Төне буе укыр идек китабыңны. Бәхет дигән сүз һаман чыкмады бит әле. Өметеңне өзмә дисең. Өмет өзелми аның. Бәхетсезлектән үзәге өзелә. Әнә алар минем бәхеткә көнләшеп утыралар. Көнләшәсез бит, кызлар. Көнләшәсез. Уясы туздырылган тол хатыннан көнләшмәгез, кызлар. Тормышымны башлап җибәргәндә, әллә мин бүгенге бәхтемне күз алдымда тоттыммы? Әгәр дә бу тормыш мин уйлаганча барып чыкса, барыгыздан да бәхетле булачагымны мин ул вакытта ук белә идем. Көнләшмәгез, кызлар. Бәхтегезне сакларга өйрәнегез. Мин әле кеше эшеннән төшеп калган валчыкларны да бәхет бертекләре дип йөрим бит. Алдым үземне. Башны ташка бәреп булмый икән. Җан искән. Мәликәнең күзеннән аккан яшьләре бите буйлап төште дә, алсу иреннәр өстендә тукталып калды. Абый җаным, әллә алып кына китим үземә, диде Мәликә, яшь аралаш елмаеп. Монда көтеп утыручылар да бар икән. Рәхмәт, абый җаным, сиңа. Гомердә дә онытмам, диде дә, кояшта елмаеп кергән Мәликә апа коелып елап чыгып китте.
Мин әле һаман тәрәзә төбеннән киткәнем юк. Идәгеләргә аркамны куеп, суык бизәк ясаган урман эчендә йөрим кебек. Бармакларым белән иретеп, тәрәзәдәге киң яфраклы агачларга алмалар эләргә тотындым. Мәликә апа чыгып киткәч, аның урынына бер төргәк тотып Гайниҗамал җиңәшәй килеп утырды. Мин аптырап киттем. Җиңәшәйгә нәрсә кирәк инде бу фалшыдан дип уйлап куйдым. Улымның хатлары, диде Гайниҗамал җиңәшәй. Ә менә буларын командир язган. Бик әйбәт хезмәт итә дигән. Мондый ул үстергәнегез өчен рәхмәт сезгә дигән. Тик менә күптәннән улымның хаты килгәне юк. Кайчан гына кайтыр микән, шуны әйтеп бирсәң иде. Гайниҗамал җиңәшәй кабалана фалшының кулына төргәге белән хатларын тоттырды. Фалшы нигәдер җиңәшәйнең дә улының исемендә сорап тормады бу юлы. Китабын да ачмады, хатларны да кире җиңәшәйгә сузды. Улың бик якында, апа, юлга чыккан, диде. Фалшы шушы сүзләрне әйткәндә, тәрәзәдәге урманым алмалар белән тулган иде инде. Кинәт куе зәңгәр генә түгел, кап-кара алмамның берсендә нидер ялтырап китте. Алма уртасыннан шикрәеп, зәп-зәңгәр күз карап тора иде миңа. «Әни!» дип кычкырып җибәрүемне сизми дә калдым. Тик башкасын хәтерләмим. Әллә куркудан, әллә чирләп китүдән аңамны югалтып, тәрәзә төбеннән сәкегә авып төшкәнмен. Күземне ачканда, янымда куркынган йөзле әни белән Ноябрина апа утыра иде. Өйдә башка кеше калмаган дисәм, өйнең уртасында аякларын киң җәеп басып, сәп-зәңгәр күзләре белән барыбызны да йотарга әзерләнгәндәй, кара кул Хәбри тора иде. Менә кемнең күзләре булган икән тәрәзәдә. Районнан килгән полномоченныйларны кертергә берсе дә риза түгел, понимаете ли? Ә монда җыен килмешәккә урын табалар. Хәбри балакаем. Җиңәшәй дә чыгып китмәгән икән бу, аның тавышы. Алла бәндәләре алар, мусафирлар. Беләбез, нинди Алла бәндәләре икәнен. Налог түләми нитми генә халык сыртын кимереп йөрүче килмешәкләр алар. Түгел, Хәбри балакаем, түгел. Гынахлы булма, диде Гайниҗамал җиңәшәй. Әнә бит, улың кайта, диде бит миңа. Кайтмый кая барсын, дип акырды аңа кара кул. Әллә сугышка заткан идеңме, ә? Гайниҗамал җиңәшәй рәнҗеп авызын йомды да, улының хатларын кочагына алды. Син хөкүмәт кешесе инде, без надан халык. Ни әйтсәң дә синеке дөрес, диде ул, чыгып китәр алдыннан. Хунаклар, диде Хәбринең мыскылы тавышы. Налог, заем дисәң, акчалары юк, ә буларга табалар. Мусафирлар имеш, районда алар артыннан күптән күзәтү билгеләнгән инде. Шпионнар алар. Нимес шпионнары? Фалачарга түгел, мәгълүмат җыярга чыккан алар. Кычкырма, Хәбри, диде фалшы абый тавышы. Таныдың бит син мине. Нигә һаман кычкырасың? Куркытма кешеләрне, балалар йоклый. Син? Диде Хәбринең гыжлаган тавышы. Үлде дип сөенгән идеңме? Үлмәдем мин ул чакта. Син бит ул вакытта миңа ярдәм итә ала идең. Куркак җан син. Таптылар мине забойдан. 3 көн үткәч казып чыгардылар. Шуны гына әйт әле. Сагыйдәне нигә дип алып киттең син? Ансы минемеш? Әллә миннән сорау алмакчы буласыңмы? Калсын, тик бәхетле генә булсын. Кешегә бәхет бирүче кеше түгел шул син. Авылдашларыңның фалында да син күрсәткән җәберлекләр, биредә дә синең зәхмәтең тими калмаган. Син бит, молчит, мин сезне 24 сәгать эчендә урнаштырыр урын табармын, дип кычкырды Хәбри. Табасыңны беләм. Син 1 сәгатьтә дә табарсың. Синең кул озын. Тик кешәнмә. Син рәхәт яшәгән сугыш заманалары узды инде. Телисеңме фалашам үзеңә? Теләмисең, әлбәттә. Тик барыбер тыңла. Бәлки үлем белән тартышканда исеңә төшәр, диде фалшы абый тавышы. Син миннән алданрак катырсың әле, сукыр тышкан, диде Хәбри. Әлбәттә үләрмен. Тик бит синдә дөньяга гомергә килмәгән. Халык өстендә сөлтәгән кара йодрыкка тинәп булмый ул гомерне. Курыкмыйм бит мин синнән. Ә син миннән куркасың. Миннән курыкма. Уттан курык син. Әҗәлең уттан синең, уттан. Картайып гынахларыңнан тәүбә китереп торырга вакытың булмаячак синең. Үлгәндә дә, үлгәч тә утта син. Тамук уты фани дөньяда ук башланачак синең өчен. Каргышың карга башына, илтәгә ук сыпырт авылдан, атлы милиция чакыртканчы, диде Хәбри тавышы. Кемдер елый? Елама, Ноябрина, елама. Шушы очрашуны сизеп чыкканмын мин юлга.
Хәзер кайтып китсәк тә була. Елама. Кабат мин аларның тавышларын ишетмәдем. Мин әле тагы 3 көн башымны күтәрә алмый саташып ятканмын. Ширдән төрелеп торып утырганда, фалчылар бездә юк иде инде. Алар шул кичтән соң 2нче көнне таң белән киткәннәр безнең авылдан. Үзләре генә китмәгәннәр. Бу хәлне ишеткәч, авыл халкы ах иткән. Аларга ияреп, Хәбринең хатыны Сагыйдә дә киткән авылдан. Фалчы абыйның кем иде ул? Кара кул хатыны Сагыйдә. Аларның шырашуы, язмышы ничек башланган булды микән? Бу минем өчен гомергә ачылмаган сер булып калды. Сез язучы Нәзифә Кәримованың «Кара урманнан чыккан юлчылар» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәр танылган артистка Флора Хәмитова укуында яңгырады. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.